بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Ғаләмнәрне юктан бар кылып тәрбияләп торучы, безгә адәм балаларына үзенең шиксез ниъмәтләрен яудырып торучы Раббыбыз Аллаһу Тәгаләгә безнең хәмд сәнәләребез, безнең мактауларыбыз булса иде. Сөйкле Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга, аның гаиләсенә, аның сахабаларына, күңел түрләребездән чыккан салават һәм дуаларыбыз барып ирешсә иде. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы җомга көнен һәм башка көннәрдә бәрәкәтләр биреп, безнең кылган барча хәерле изге гамәлләрне кабул әйләп, безнең кылган гөнаһларыбызны гафу әйләсә иде Раббыбыз Аллаһу Тааля. Инде Аллаһ Тааляның әмренә буйсынып, Аллаһның йорты булган мәчеткә килгән барча дин кардәшләремә исламның иң күркәм сәламын әйтәмен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Барчабызга Аллаһ Тааляның бәрәкәтләре, рәхмәтләре, иминлеге һәм тынычлыгы иңсен. Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең динен иңдергән, үзенең Коръәнен иңдергән һәм кешеләргә, аларга үзләренә файда тисен дип күп төрле гамәлләрне кайсындыр кушкан, кайсындыр тыйган. Һәм шуларның берсе ул кешенең ризыгына, ашавына кайта. Чөнки кеше ризыксыз, сусыз ашамыйча кеше яши алмый. Ул үләчәк, вафат булачак. Шуңа күрә кеше һәр вакытта ул ашап тора, эчеп тора, мәсәлән бер кайда китеп булмый. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля галәмнәрнең хуҗасы буларак һәм һәрбер әйбернең файдалы һәм зыянлы якларын безгә караганда яхшырак белгәчтен, бүтән нишкәлекләрен белгәчтен, ул безгә кайсы ризыкларны ашарга кушты, кайсыларындыр ашаудан тыйды. Һәм Аллаһ Тааля кушкан һәр нәрсәдә безгә бар файда. Һәм Аллаһ тыйган һәр нәрсәдә кешегә, безгә бар зыян. Шушы кагыйдәне без белергә, үзләшергә тиешбез. Аллаһ Тааля һәр нәрсәне динендә тыйганы да, кушканы да безнең өчен. Кешеләр өчен безнең сәламәтлегебез, безнең иминлегебез, безнең гыйбадәтләребезнең кабул итү итмәвенә шушы кешенең ашаган эчкәннәре бик нык тәэсир итә. Һәм шуңа күрә мөселман әлбәттә ул һәр вакытта үзенең ашаган ризыгын ул халалмы, хараммы, аны ашарга ярыймы, юк микән дип ул белергә тиеш, ул тикшерергә тиеш, ул аны өйрәнергә тиеш. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Мәккәдә үк әле исламның шәригатьнең күп кануннары, фарызлары, харамнары иңмәгән вакытта намаз уку әле фарыз түгел иде. Уразалар, закатлар, хаҗлар һәм күп гамәлләр алар Мәдинәдә генә фарыз була. Күбесе шунда да харам була, ләкин Мәккәдә үк Аллаһ субханаһу ва тааля мөселманнарга һәм алар аркылы гомумән Мәккә җәмгыятенә шул ашаган ризыкларына игътибар итә иде. Шуны искә ала иде. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля инде Әл-Ан'ам шул Тирлек сүрәсендә, ул сүрә безнең Мәккәдә ингән, шул сүрәнең бер аятында әйтә: "Ва ла та'кулу мимма лам юзкар исмуллаһи алейхи ва иннаху лафиск." Сез ди Аллаһ исеме искә алмыйча шалынган хайваннарның итләрен ашамагыз. Сез мөселманнар һәм башка кешеләр дә хайван шалганда Аллаһ исеме, бисмилла
әйтелмәсә, башка берәр зат исеменме, ул вакытта берәр пут исеме әйтелсә, шундый хайваннарны әгәр Аллаһ исеме искә алынмаган булса, бисмиллаһ әйтелмәгән булмаса, ул итләрне ашамагыз дип Аллаһ Тәала тыя мөселманнарга һәм әйтә: "Ва иннаху ла фиск", чөнки ул ди бузыклык, ул гөнаһлык ди. Шунда ук Аллаһ Субханаһу ва Тәала Мәккәдә ук мөселманнарның сүзләрендә, гамәлләрендә һәм аларның каләпләрен чистартып, шулай аларның тәннәренә, ашказаннарына харам кирип, аларның итләре, тәннәре шул харам белән сугарылып үсмәсен дип әйтә. Чөнки харам кирсә тәнгә, аның әлбәттә зыяны гына була, аның файдасы булмаячак. Чөнки аның зыянының берсе һәм безгә мәгълүм булганы, ул кешенең дуалары, аның гыйбадәтләре кабул булмый. Чөнки инде мәшһүр булган хадистә Мөхәммәд саллям искә ала бер сәфәрдәге, бер озын сәфәрдәге бер кешене, һәм ул озын юлда аның шәшләре тузган, юылмаган, аның киемен чаранган, тузананган, һәм ул шул сәфәрендә инде кул күтәреп Аллаһ Тәаләдән ялварып сорый, дуа кыла, ләкин аның ди ризыгы да харам булган, аның эчкән сулары да харам, аның киеме дә харам, һәм ул харам ашап үскән, яшәгән. Шуңа күрә инде бу кешенең дуасы ничек инде кабул булсын дип Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Шуңа күрә инде шушы хадистән чыгарып күп галимнәр әйткәннәр, мәсәлән Ибн Аббас радиллаһу анһу әйткән: харам ризык булса кешенең ашказанында тәненә кирсә, аның дуасы да, башка гыйбадәтләре дә кабул булмас дип, ягъни кешенең гыйбадәтенең кабул булуына аның ашаганы бик нык тәэсир итә икәнлеген күрсәтә. Шуңа күрә без гыйбадәтләребез, дуаларыбыз кабул булсын дип өчен без инде ашаган ризыкны ул халалмы, хараммы икәнлеген белергә, тикшерергә тиешбез. Һәм шулай ук ул кешенең үзенә түгел, әле ул ара-тирәгә дә, гаиләсенә дә, балаларына да тәэсир итә. Чөнки кайсы бер галимнәр сүзе буенча, әгәр мин ди харам кылсам, харам ризык ашау ул харам, тыелган гамәл, Аллаһ Тәала ашамагыз дигән. Димәк, кеше мин ди берәр төрле гөнаһ кылсам, Аллаһ Тәала тыйганны үтәсәм, мин аның тәэсирен, мин аның әсәрләрен үземнең гаиләмдә, балаларымда, хәтта үземнең хайванымда аны күрә идем ди. Яни ират, гаилә башлыгы харам ашаса, үзе генә әле ул аларга да ашатса харамны, ул вакытта ул син үзең гөнаһ кылсаң гына аларда син күрә аласың. Әле тагы да начаррагы, син харамны үзең алып кайтсаң, үзең бала хатыныңа шул харамны ашатсаң, эшертсәң, киендерсәң, ул вакытта алардан тискәре әйберләрне, алардан кире сөйләүләрне һәм башка әйберләрне син күрә аласың. Чөнки гөнаһ кылсаң, ул гөнаһ юкка чыкмый, ул барыбер каябысы да килеп чыга. Әле кичәгенә кенә, әле безнең бит шул халал, харамга бәйле булган түгәрәк өстәл булып узды. Шундан соң да бер абзый килеп, минде эштән, эштәге поварлар, әзәктәге калдырып ниткән ризыкларны өйгә ташлый башлагачтан, минем кызым ди, инде өлкән кеше бит инде 20 яшьлек кызым ди, киришә башлады миңа ди. Моңа хәтле андый аның хулыгы юк иде. Минде эштән тегендә поварлар кисеп кысып, үзләренә кешәрдән тартып алып, үзләренә алган әйберне ашата башлагачтан, кеше хакына кергәчтен, минем кызым миңа каршы сөйләп башлады ди. Мин моны аңлап куеп ди, шуннан соң бүтән алмый башладым ди, тегендә әйберләрне, өйдә хәлләр яхшырды ди. Шуңа күрә безнең хатынның каршы сөйләве булсынмы, баланың тыңламавы булсынмы, ул күп вакытта шул безнең кирәкмәгәнне үзебез ашайбызмы, яки инде кирәкмәгән аларга ашатабызмы, шуның нәтиҗәсеннән килеп чыга. Шуңа күрә харам ризыкның зыяны, зарары ул күп яклы, күп төрле. Ул гаиләнең бозылуына да, балаларның бозылуына да, кешенең үзенең авыру ширләр килеп чыгуына да һәм кылган дуаларның, гыйбадәтләрнең кабул булуына да ул бәйле. Шуңа күрә менә буларны гына белү безгә шушы ашаганда
уяу булып, уйлап, бүтән күргәнне, бүтән өстәлдә булганны, бүтән әйберне алып ашауына түгел, башта инде шуны белергә, чөнки әлбәттә Аллаһ Субханаһу ва Тааля бер яктан җиңеләйткән, чөнки Аллаһ Тааля бу җир шарын һәм җир шарында булган һәрбер әйберне, һәр нәрсәне, ризыгын да, башкаларын да ул бар иткән кешеләр өчен, безнең өчен, кешеләр менә сезгә җир, яшәгез, кулланыгыз, менә сезгә таулары, сулары, агачлары, башка әйберләре, менә сезгә хайваннары, ризыклары, бөтенесен нәрсәбә, бөтенесен ашагыз, кулланыгыз, эшегез дип Аллаһ Тааля әйтә. Шуңа күрә галимнәр шушы аятлардан хәдисләрдән кагыйдә чыгарганнар, нигездә җир шарында кеше бүтән әйберне куллана ала. Аңа бүтән әйберне куллану ярый, илля мәгәр Коръән сөннәттә тию килсәгенә ала ярамый. Шуңа күрә гадәттә күпчелек әйбер безнең өчен хәләл. Мәсәлән, үсемлекләр. Үсемлекләр алсак, алар арасында тыелганнары бик күп түгел. Чөнки үсемлекләр алар гадәттә хәләл, анда харам эзләп бик зыянлы булса гына яки агылы булса гына ашап булмый. Шулай ук эчемлекләрдә карасак, фақат шул исеткеч булса гына, хәмер булса гына тыела, калган эчемлекләрне аларны эчеп була, кулланып була. Кеше өчен исертмәсә, кешенең башына бәрмәсә, вакытта ул эчемлекне эчү ярый, тыелмаган. Шуңа күрә хәмәдендә кием булсынмы ул, төзелү материалы булсынмы, башка әйберләр булсынмы, тукымамы, бөтенсендә дә гадәттә күпчелеге хәләл. Шулай ителгән, ләкин безнең бер мәсьәлә бар, ансында катырак, ул ит мәсьәләсе. Шул хайван мәсьәләсе, ит мәсьәләсендә монда бу кагыйдә эшләми. Чөнки итләрдә киресенчә, итләр нигездә харам. Мәсәлән, алманың, апельсинның, эпинның һәм башка әйбернең нигездә хәләл икәнлеген таңлаш, Коръәнне хәләллеген раслыйсы юк. Ул байда хәләл, ә менә итнең аның хәләллеген расларга. Шуңа күрә итләрдә галимнәр шулай башка кагыйдә чыгарганнар, бүтән ниләрне тикшергәннән соң, шуңа күрә шалынган ит нигездә харам. Шалынган итне кирәк расларга, аның хәләллеген, аны ашарга яралган кирәк расларга. Расламасаң, белмәсәң, нигездә ул харам. Шуңа күрә буталса, нитсә бит инде ул вакытта хәләл булмый. Мәсәлән, сезгә берәр кеше 2 тавык биргән. Берсе хәләл, берсе харам. Ул сезгә үзе әйтә. Мәсәлән, 2 тавык, икесе бер пакетта, берсендә дә хәләл дигән, харам дигән язу юк. 2 тавык, берсе хәләл, берсе харам ди. Ул вакытта ничек аерасың? Аерып булмагачтан икесе дә харам. Чөнки әгәр син язып куйсаң, менә мәсәлән хәләл дип, ансың ашыйсың, тегесен ашамыйсың. Тегесен мәсәлән, берәр этеңә бирәсең, берәр хайванга бирәсең. Ул тавыкны үзең ашамыйсың, харам булгачтан. Бер тигез түшкә ятса, бер нинди билге, бер нинди аерма булмаса, вакытта икесе дә харам. Битеге, яр менәнсе хәләл дип әйтеп не булмый. Белмәсәң, икесен ашамыйсың. Берсен син ашарга ярамый, чөнки анда хәләл дигән билге куелмаган, аның хәләллеген син раслый алмыйсың. Шуңа күрә итләрдә бик каты һәм инде хәтерләгәнчә инде узган елның башындарак шул темага бер хутба булган иде, ләкин вакыт узган саен барыбер кемдер нәрсәләр белми, кемдер яңа кеше килә, кемдер онытамы кайсы әйберләрне, кемдер җиңелрәк карый башлыймы, чөнки кайсы бер мәчкә йөрүче күп еллар буена белгән кешеләр дә кашана килеп, хәзрәт фәлән җиргә бардым, анда инде кафега килеп итләр ашадым, дуңгыз туыр бит инде, сыер итен алган идем дип инде, ләкин ул кафеда ул сыерны кем шалган шулай бит, бисмилла әйтергәме юкмы ул үлгәнме, үлмәгәнме дип инде, үләксәме юкмы дип белеп булмый. Шуңа күрә мондый итне мөселман теләгән ресторанга, теләгән кафега, кибеттә теләгән итле продукцияны мөселман ала алмый. Ул теге дуңгыз түгел дип кенә акланып булмый. Чөнки дуңгыз әлбәттә харам, ансында бер нишек юк, аны хәләләштереп булмый. Ләкин башкаларында хәләл булсын өчен ул теге без гадәттә ашарга яраган йорт хайваннары, йорт кошларын ашарга яраклы булсын өчен, бу инде йорт булсынмы, яки инде кыргый булып та ул йырткыч булмаган, үлән ашап йөргән генә хайван булсынмы, монда икесендә дә бер тигез хөкемнәре
аларында бар кагыйдәләр, бар шартлар, шуларны үтәлгәндә генә без бу итне ашый алабыз. Үтәлмәгәндә ашый алмыйбыз, ләкин монда бер әйбер бар. Бер әйбер бар, мөселманга кунакка баргаштан килеп кергәннән соң да итегез ни дип сорарга ярамый. Син үз өеңә ит алганда, үзең ашаганда, теге үз гаиләңә ит алып кайтканда, анда син инде тикшерә тиеш. Ул итне ким шалган? Ул ит каян чыккан? Каян кайткан икәнлеген? Үзеңә, гаиләңә өйгә кайтканда, үзең ашаганда, үзең генә вакытта син тикшерәсең, инде карыйсың. Мәсәлән, базарга баргашында ит алганда, бу ит инде хәләл дигәштән. Аны ким шалды? Фәлән шалды. Бисмилла әйттеме? Юкмы дип сорау кирәк вакытта. Фақат теге әйе бу хәләл хәләлне дигән сүзгә генә ышанып булмый. Чөнки хәләл дигән сүзне төрлечә аңларга мөмкин. Өйдә апайтканда бик каты буласың. Шуңа күрә син өйгә апайтканда син белгән кешедән. Һәм иң хәерлесе син үзең белгән, һәм тагы да хәерлесе намаз укыган кешедән итне алсаң, монда ит шөбһә калмый. Берни дә. Һәкинде башка кеше булсын инде ул намаз укымаса да, ләкин син аны белсәң, бисмилла әйткәнен белсәң, башка гамәлләрне белсәң, аласың. Ләкин кунакка барганда, мәсәлән, мәҗлескә барганда, менә анда хәзер уталар, мәҗлескә йөрүче бабайлар. Әйтерләр, хәзер без мәҗлескә йөрибез. Анда кая сыйсың инде? Анда сорага да матур түгел. Анда сорага да ул матур түгел, ул әдәпле түгел. Чөнки мөселманның ризыгы, мөселман сиңа тәкъдим иткән ризыгы нигездә хәләл булырга тиеш. Һәм без шулай итеп кабул итәбез. Баргач сорамыйсың, төпшенмисең, карар хуҗабекә син итне каян алдың икән дип. Бу ит хәләл харам икән дип сорап утырсаң, вакытта инде андай тавыш чыга бит инде, анда инде проблема чыга башлый. Шуңа күрә син инде мәҗлескә барганчы син аларга әйт. Барганчы шакысалар, анда кызым фәлән, менә мин киләмен, шуңа күрә син ризыгыз хәләл булса дип, итне фәлән итне куйгыз дисәң, була алдан ук. Ләкин барып утыргаштан итне капканда тикшереп утырып булмый. Шуңа күрә икесе ике төрле әйбер булырга тиеш. Һәм инде әйткәнебезчә, нимәгә инде шул ук сыер булсынмы, тавык булсынмы, кәҗә булсынмы, ул сыер ите, тавык ите хәләл булсын өчен бар шартлар. Аларның берсе шаулышы мөселман булу. Мөселман булу дигәштән бер каяда әйтелмәгән. Мөселман булып, теге мөселман. Яни гөнаһлымы, гөнаһсызмы, зур гөнаһ кылышымы, кылмаушымы, асының мөһим түгел. Мөселман икән ул, намаз укыймы, укымыймы, аракы эчәме, эчмәме дигәндәй, аның мөселман дип санаса үзен, ла илаһа сүзен әйтсә, мин мөселман дип әйтеп йөрсә, ул вакытта бисмилла дип әйтсә лә ахырында шалганда, бу безгә җитә. Син намаз укымыйсың, син мөселман түгел дип, син итең шикле дип, фәлән төгән дип әйтергә безнең хакыбыз юк. Шуңа күрә иң мөһиме мөселманлык һәм аның гөнаһ кылу, кылмау, теге динне үтәмәү каралмаган. Иң мөһиме мөселман булу каралган. Шуңа күрә син инде итне шалды, татарабыз дип инде, үзе мөселман дигән, һәм шуңа күрә ул шалгаштан инде һәм ике шартын үтәгәштән, бисмилла әйткәштән, шул пычагын алып бугазын кискәндә бисмилла дип әйтсә, яки бисмилла Аллаһ бар дип әйтсә, Аллаһ исемен искә алса һәм үзе, ягъни шалышы үзе әйтергә тиеш. Теге шалышы пычак ышкып, янындагы бабай бисмилла әйткәндә файда килми. Чөнки бисмилла бабай әйтте. Кем пычак тоткан, шул бисмилла әйтергә тиеш. Ул вакытта ит хәләл була. Шалышы әйтмәсә бисмилла, янындагы әйтсә, ит хәләл булмый. Чөнки шалышының авызыннан бисмилла чыгарга тиеш. Һәм бисмилла булырга тиеш шу хайванга. Бер хайванга бер бисмилла дигән. Бер бисмилла фақат бер хайванга. Абу Ханифа мәсәбендә шундый катгый шарт. Син мәсәлән сарыкны яткырсаң, һәм сарыкны яткыргач бисмилла дип әйткәштән, яңа сарык алып килсәләр яныңа, һәм шул бисмилла син әйттең тигезенә бит. Яңа сарыкка бисмилла әйтмәсәң, бу сарык хәләл булмый. Чөнки бисмилла тегенеке иде, моныкі түгел. Токра һәрбер тавыкка, һәрбер сарыкка, һәрбер үрдәк казга буга тиеш аерым бисмилла һәм аны шаулышына әйтә. Яндагы кешенең әйтүнең файдасы булмый. Булмый, шуңа күрә инде шушы мөселман булуы һәм әлбәттә Коръәндә китап әһле дигән әйбер килә, ләкин яһуд насараларның шалган хайван итләренең турында бәхәс зур ул, ләкин әйтеп була, безнең Рәсәй христиан иле дип сөйләсәләр дә, ләкин гадәттә бит
шул христианнар да үз динен үтәмичә, шуңа күрә аларның бит шалгай хайваннарында әйтәндә бисмилла дип әйтәндә, Аллаһ исеме юк әйтәндә, ва име Бога да сүзләре юк, шуңа күрә алар әле сүзен әйтмиләр дә хәтта, ул сүзләрне махсус әйтмиләр кайсы берләре, әйтергә ярамый дип бисмилла, ва име Бога дип хәйшалган, шуңа күрә безнең күпчелек теге христиан урыс чалган итләрнең аларның күпчелеге үләксә була ул. Теге бик сирәгенә хәлал булалар, шуңа күрә гадәттә безнең христиан иле дип, любой теге Макдональдска, любой кибеткә кереп, безнең илдә христиан иле хәлал дип әйтеп булмый. Чөнки ул хәтта Европа, Америкаларда да христиан дип аталсалар да, ләкин бу көндә шул мөселман әйтәләр, Франциядә 10 французның 9-ы атеист. Ул католик түгел, атеист ул. Аллаһ кашан бөтенләй. Шуңа күрә атеист булган ите хәлал түгел. Яки Америкага бер шейх барган тикшерергә, ит шалган ниләрдә эшлиләр кытайлар, буддистлар. Мөселман түгел, хәтта христиан түгел. Америкага итне шала американец түгел, кытай кореец шала. Бәлки буддист, башка дин әһеле. Шуңа күрә аны ите безгә тем более харам. Аны ите ул шалган итне без ашарга ярамый. Шуңа күрә христиан ите син брат насара кешесе, синең алдыңда ва име Бога бисмилла дип шалса ашыйсың. Белмәсәң, ул иткә якында барырга кирәк түгел, чөнки безнең Россия илендә яки дөньяда бүгенге көндә үтәү юк. Шуңа күрә ул әйберләрне үтәүчеләр алар арасында бик әз булып тора. Шуңа күрә бисмилланы мөселман кешесе яки инде насара яки яһүдчесе синең алдыңда син белә турып бисмилла әйтсә яки инде ва име Бога дип әйтсә, ул вакытта син ашый аласың. Чөнки кайсы егетләр сөйләгәннәре бар, алар өчен бер урыс христиан егетләре бисмилла шалалар. Алар алдында шул христианнар шала белгәч, бу белмәгәч үзе инде шул христианга барып, ул аңа бисмилла дип арабча әйтеп шалып бирә, ул вакытта инде ул итне ашыйсың берни шиксез ул вакытта. Белмәсәң теге бер теге мискәбәнәттә үтелгән мал бит инде башка мал булса, алар белән инде бер кашанда аңа якында килергә кирәк түгел, һәм бит инде пычак алып бугазын кисү, инде пычак үткен булырга тиеш, яки башка әйбер булырга тиеш, бүтән шарты юк аның, һәм инде бугаздагы ике кан тамырын кисеп инде кан агызу безгә кирәк. Кан агызу мәҗбүри булып тора, һәм инде теге ризык юлын, һава юлларын кискәчтен ул вакытта һәм инде теге ният дигән дә бар инде, ниятләү, монда инде ниятләү дигәне ул шалган хайван, яни Аллаһ ризалыгы өчен. Буларга тиеш, ягъни кеше бисмилла әйтә бит. Бисмилла әйткәч бит Аллаһ өчен шала. Мәсәлән, бер теге пут, бер теге җин, бер теге башка теге әйбер өчен буларга тиеш түгел. Шөкер, безнең алхамдулилlah, без татарларда теге әллә кемдер өчен шалу юк бит инде. Без шул корбан ит өчен бит инде, ләкин ит өчен шалганда бисмилла әйтерсә, бу димәк инде ул Аллаһ исеме искә алынган. Бу бит инде хайван, ул инде Аллаһ ризалыгы өчен шалынган була. Бүтән башка кемдер шалмый, шул татарларда андый проблема юк бездә. Башка милләтләрдә анда бар теге җиннәргә шалу, әллә кемгә шалу, тәрсә кемгә шалу бар, Аллаһтан башка. Бездә татарларда алхамдулилlah Аллаһ та безне шәйбердән саклаган, безгә алардан ираклашкан, шуңа күрә бездә теге булса да ул бик сирәк була ул. Теге ничә мең мәртәбәдә берәрсенә эләксә, бәлки булыр инде, күбесендә алхамдулилlah чиста шушы менә ният дигән инде ул, шуны шул бисмилла әйтеп, бу бит инде теге Аллаһтан башка берәр затны кыстырмау. Берәр кешене, берәр затны, берәр иберне кыстырмыйча, фақат шул бисмилла белән генә шул белән шуңна шалу була. Шуңа күрә менә ит белән бәйле кайсы бер мәсьәләләр, бу инде өстен генә шуңа күрә күренеп тора, бөтен итне ашап булмый. Итне ашаганчы, үзеңә алганчы, сатып алганда, шуңа күрә теге кибеттәге мәсәлән кафедагы халал дигән язу булмаса, ул кибеттән инде итле бер ашап булмый. Теге балыгын алырсың, ләкин итле берләрне ашап булмый, чөнки аны кем шалган, бисмилла әйткәнме, әйтмәгәнме билеп булмый. Шуңа күрә сорасагыз инде, җавап ишетсәгез, ләкин хәтта сатучының халал дигән сүзен җитми. Кем шалды, бисмилла әйттеме дигән сүз булырга тиеш. Аннары гына инде халаллыгын билеп була. Бисмилла дигән сүз исламасагыз, теге безнең татарларга татар фикере буенча бит, мөселман фикере буенча тавык халал шабит инде. Ит сарык халал, дуңгыз харам битте. Шуңа күрә сарыкны, тавыкны кем шалган табып тормыйлар. Шуңа күрә инде без инде үзебезнең дуаларыбыз, гыйбадәтләребез кабул булсын өчен, сәламәтлегебез яхшы булсын өчен, кыямәт көнендә җәһәннәм харам ашап сугарлыган ут тән җәһәннәмгә кермәсен өчен, гаиләдә тынычлык булсын өчен без һәр вакытта ризыгыбызны тикшерәтибез. Шуңа күрә ит үземе яки ит белән бәйле булган башка әйберме, байтак животное белән бәйле булган бөтенсенә дә безнең Россиядә сакла. Шуңа күрә бездә итле әйберне тикшерергә кирәк.
итсез булганны тикшерү бәлки кирәк түгелдер. Ләкин итле әйбер, ит менә хәтле монда, күп монда, теге жир булсын, башка әйберме, бөтенсен кирәк тикшерергә, тикшермичә, буларны берсен дә ашап булмый. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء